لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة كما رواه في صحيح السنة أبو هريرة عن المختار صلى عليه. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, хөрмәтле видео тапшыру караучылар. Субханаллахи ва бихамдихи, субханаллахил газим. Аллахумма салли ва саллим галя набиина Мухаммад. Бүген без сезгә октябрь аеның видео журналын тәкъдим итәбез. Рәхим итеп карагыз. Алдагы берничә минутта. Килдураз авылы мәчетендә кунакта. Буа мәдрәсәсендә Мәскәү кунагы. Мәдрәсәдә кичке бүлек укулары башланып китте. Тапшырылмаган рәхмәт хатлары тапшырылды. Өлкәннәргә хөрмәт күрсәтелде. Вагаз кичәләре башланып китте. Үзәк мәчетендә район абыстаен искә алу булды. Дини район эшләре архивка тапшырылды. Мөселман кешенең тормышында иң зур гыйбадәтләрнең берсе хаҗ гамәлен үтәүчеләр җыелды. أبو هريرة عن المختار صلى عليه الله في الأعصار. 1 октябрь районыбызның Килдураз авылы мәчетендә Мәүлид мәҗлесе булып узды. Кичәдә Хаҗиләр мәчете имамы Фәим хәзрәт Сөләйманов, авыл имам хатибы Кадим хәзрәт Мөбәрәкшин, авыл мәхәлләсе, хатын-кызлар катнаштылар. Фәим хәзрәт пәйгамбәребезнең асыл сыйфатларын искә алды, аның сөннәтләрен тотып яшәргә боерды. Мөхтәсибәт исеменнән рәхмәт хатлары тапшырды. Elhamdülillah. Sana göre cemaat, dinimiz matur, görkem inşallah. Allah sonra bizge birdi, zor bülek bu. Buna da zor bülek bulmayın. Hayır, şuşa dinde lezzetlenip inşallah, üzerine tatlı olup, bilimler alıp inşallah, izgilik kılıp, yaşarga hemimize nasip kılsın. Dünya kenarına Allah sonra rahmet kılsın. Allah inşallah. Кадим хәзрәт мәчеттә хезмәт итүче абыстайларга үз исеменнән рәхмәт хатлары бирде. Хәзрәт Мәүлид касыйдәләрен башкарды, догалар кылды. يا أيها الذين آمنوا ذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا وإمام المكة المدينة والحرام وترجمان لسان السلاف والكرام وعلم الإنسان ما لم يعلم. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أبو هريرة عن المختار صلى عليه الله في الأعصار. 4 октябрь мәдрәсәбезгә Россия Федерация Президентының Эчке сәясәт идарәсе, дини оешмалар белән хезмәттәшлек департаменты киңәшчесе Абдулхаким Сылтыгов эшлекле сәфәр кылды. Илмир хәзрәт хөрмәтле кунакларны мәдрәсәнең белем бирү эшчәнлеге һәм яңа тәхфиз үзәге белән таныштырды. Абдулхаким Сылтыгов шәкертләр белән әңгәмә үткәрде. Педагогик коллективның эшчәнлеген уңай бәяләде. Ул шулай ук мәдрәсәнең яңа бинасы эшчәнлеге белән танышты. Зур канәгатьлек белдерде. Такой мы видим, что в этом смысле Республика Татарстан, она, конечно, является современным, так сказать, образованием, современным регионом, важнейшим, одним из важнейших, я бы даже сказал, государствообразующих регионов Российской Федерации, заметьте фразу, государствообразующих регионов, является действительно подлинной мусульманской, если хотите, в этом смысле республикой, где мы видим и мы показываем это во всем мире, как живут наши мусульмане в многонациональной, многорелигиозной стране. أبو هريرة عن المختار صلى عليه الله في الأعصار. 7 октябрь мәдрәсә кичке бүлек укуларын башлап җибәрде. Уку елын мәдрәсә мөгаллиме Ильяс хәзрәт Сабиров Коръән уку белән башлады. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Габдрәүф хәзрәт мәҗлесне мөгаллимнәргә чиратлап тәбрикләү сүзләрен биреп алып барды. Мәдрәсәбездә Аллаһка шөкер инде 1997 елда башлап җибәргән идек. Сезнең кебек менә шимбә, якшәмбе укулары кичке бүлек инде. Алар безнең 2008 елдан бирле бара. Санап чыгарсызмы? Бу ел ничәнче ел? Инде безнең уку бара сезнең белән 15 ел юбилейный, шулай бит инде. Мәдрәсә мөдире Илмир хәзрәт шәкертләрне котлап, мәдрәсә эшчәнлеге белән таныштырып үтте. Аллаһ каршында иң хәерле булган дәрәҗә ул шәкерт. Шәкерт дигән сүз талибул илм, гыйлем алучы, гыйлем таләп итүче. Менә шуңа күрә инде әлхәмдүлилләһ сез әйтеп була инде бу дәрәҗәгә ирештегез, шәкерт дәрәҗәсенә, ул бик зур дәрәҗә, әлхәмдүлилләһ. Менә шуңа күрә инде кайберәүләр, кайбер галимнәр, алар инде гомер буе шул дәрәҗәдә, шәкерт дәрәҗә, то есть гомер буе алар гыйлем алалар. Галимнәр бөтенесе шушы гыйлем алучылар һәрвакыт булыр. Әмма иң мөһиме, сез монда килдегез, дәрес алырга вакыт таптыгыз. Менә беренче курс инде алар 4 ел, 4 ел буе шимбә, якшәмбе көнне монда булачак инде. Син ничек булса тырышып дәресләргә килергә насыйп булсын иншалла. Мәдрәсә мөдиренең беренче урынбасары Мөслим хәзрәт шәкертләргә вәгазь нәсихәтләрен җиткерде, укучыларга уңышлар теләде. Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә салаватларыбыз һәм сәламнәребез булсын. Сезгә дә иң күркәм сәламнәрне ирештерәм. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Аллаһ Тәгалә күтәрер ди. Аллаһ Тәгалә күтәрер шундый кешеләрне, шундый бәндәләрне, әлләзина аману минкум, сездән иман китерүчеләрне ди. Димәк, безне Аллаһ Тәгалә дәрәҗәбезне иң беренче күтәрә икән, Аллаһ Тәгалә иң якын була торган вакытыбыз безнең менә шушы иң беренче сәбәп иман, димәк, иман китерү, Аллаһ Тәгаләнең барлыгына, берлегенә ышану. Әлхәмдүлилләһ, инде монда утыручылар без барыбыз да Аллаһ Тәгаләгә иман китергән. Шәкертләр бисмилләһ белән сыйныфларына таралды. Быел Буа мәдрәсәсенең кичке бүлегенә 33 шәкерт кабул ителде. Барлыгы кичке бүлектә 120 кеше гыйлем ала. Әбу Һурайрата анил Мухтари салла алейхи фил аъсари. 8 октябрь өлкәннәр декадасы кысаларында мәдрәсәдә олы апалар җыелды. Җыелышта районның имам мөхтәсибе Илмир хәзрәт Хасанов тәбрик сүзләрен ирештерде һәм ислам динендә өлкән кешенең дәрәҗәсен аңлатты. Аллаһ субханаһу ва тааля ошбу чираттагы булган җыелышларыбызны хәерле кылсын, бәрәкәтле кылсын, дәвамлы кылсын иншаллаһ. Менә шунда ул җыелыш бер-берсен күрү, күрешү, аралашу, ниндер үзебезгә бер-беребездән файдаларны алу. Менә шуңа күрә инде Аллаһ субханаһу ва тааля иншаллаһ бәрәкәтле кылсын, дәвамлы кылсын. Һәм интернетта ниткән вакытта менә мәтәм ниндирәк бер вәгазьне силәргә язып куясың инде гарәпчә уммаһат дигән язып куясың да, уммаһат дигән сүз әниләр. Һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям да хадисендә нәрсә дип әйтә? Куллукум раин ва куллукум мас'ул ан раиятихи. Һәрберегез җаваплы кеше. Һәм һәрбер үзенең шушы көтү өчен җавап бирә. Ират та бирә, хатын-кыз да бирә. Ул хадиснең дәвамында анда әйтелә, хатын-кыз да үзенең шушы гаилә өчен җаваплы. То есть Аллаһ субханаһу ва тааля хәтта Коръәндә дә, әгәр дә берәр нәрсә йөкли икән, берәр әмер итә икән, ул бүлми. Менә иратларга гына дип әйтми. Иратларга да, хатын-кызларга да. Әмер иткән вакытта да һәм җаваплылык берәр хөкем иткәндә дә, хөкеме дә иратларга да, хатын-кызларга да. Менә бүгенге көндә Аллаһ Тәгалә безгә бөтен мөмкинлекләр биргән. Менә әлхәмдүлилләһ мәдрәсәбез эшләп гөрләп тора, әлхәмдүлилләһ инде мәдрәсә шәкертләр генә түгел, кичке бүлектә инде тыштан уку бүлекләре дә безнең әлхәмдүлилләһ ачылган. Инде безнең Коръән ятлау үзәкләре дә ачылган. Инде балалар өчен, мәктәпкәчә балалар өчен дә безнең үзәкләр ачылган. Инде шул ук вакытта инде мохтаҗларга, ятимнәргә, теге ялгыз кешеләргә шундый бер үзәк эшли, приют эшли, аларга да менә барысы да әлхәмдүлилләһ бүгенге көндә мәчетләребез дә эшли, имамнарыбыз да эшли. Менә шуңа күрә инде бөтен яктан Аллаһ Тәгалә безгә бүген биргән, әлхәмдүлилләһ. Әмма без инде менә шуның кадерен белеп яшәргә генә безгә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен иншаллаһ. Мәдрәсә завучы Радия ханым Халирахманова мәдрәсә эшчәнлеге белән таныштырып узды, мәчетләрдә укытып йөргән абыстайларга дәвамлылык теләде. Менә бүгенгесе көндә Аллаһы Тәгалә безне шушындый нигә мохиткә кертеп җибәргәне өчен, менә шушы Коръән сүрәләрен, пәйгамбәребезнең хәдисләрен өйрәнергә мөмкинчелек биргәнең өчен, Аллаһы Тәгалә гыйлемнәрен өйрәнергә мөмкинчелек биргән өчен Аллаһ Тәгалә безгә һәрберебез, наверное, бик зур рәхмәтләребез, бик зур шөкерләребезне белдерәбездер. Безнең мәдрәсә инде, менә мин уже сигезенче, тугызынчы ел эшлим мәдрәсәдә. Мәдрәсәбез гөрләп тора, Аллага шөкер. Мәдрәсәбез гөрләп тора. Һәр елны 240, 260 кеше укый мәдрәсәбездә. Быелгысы елны да мәдрәсәбезгә Менә беренче курска гына 90 кеше керде. Быелгысы елны 90 кеше. Бик, бу бик зур бәхет бит инде, безнең өчен бик зур бәхет. Хатын-кызлар рәисе Нәзимә ханым Сөләйманова уку-укыту эшләрендә актив булган мөслимәләрне мөхтәсибәт исеменнән Рәхмәт хатлары белән бүләкләде. Мәчет каршындагы укыту курсларында ару-талусыз хезмәт куюыгыз өчен Сезгә олы рәхмәт, олы ихтирам һәм рәхмәтен җиткерә. Гөлира апа тарафыннан тапшырылган булган хатлар, ну әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә миңа насыйп итте. Аллаһның рәхмәтләре булсын. Исән сау булыгыз. Мине зурлаганыгыз өчен Аллаһ Тәгалә сезне зурласын. Амин. Дүртенче сентябрь көнне ачылды шул үзәк. Ул үзәк мәктәпкәчә яшьтәге балалар өчен Дип ачылды ният, беренче, икенче этаж, ул балаларныкы. Һәм безнең анда ике группа эшли, дүрт яшьтән җиде яшькә кадәр алабыз балаларны. Өч яшьтән алабыз, әгәр дә апасы я абыйсы килгән булса, зуррак баласы килгән булса, бер гаиләдән йөрисе булса, шул очракта гына алабыз. Чөнки өч яшьлек балалар белән шөгыльләнергә авыррак. Ягъни безнең бигрәк тә максат инде ул гыйлем бирергә, Аллаһны танытырга, Менә шушы ислам диненең нигезләрен бирергә, пигамбәрләр тарихын җиткерергә һәм мәктәпкә бара торган балаларга, алты-җиде яшьлек балаларга мөгаллимсәне өйрәтәләр, тәһарәт алырга, намаз укырга, шушыларны өйрәтәләр һәм мәктәпкә әзерлек тә бара. Мәктәпкә әзерлек тә бара. Чара табын артында дәвам итте. Вафат булган әби-бабаларыбызның да рухларына ирештереп, рухларын шатландырсаң иде, Раббым Аллам. Бигрәк тә, Раббым Аллам, безнең арабыздан киткән остазыбыз Шакирҗан бабай кызы Хава апамның рухларына ирештереп, рухларын шат кыл. Шушы табыннарны хәзерләүчеләргә, пешереп ашатучыларга Шушында миннән дә ярдәм булсын әле дип, алып килгән садакалар, күчтәнәчләрне Раббым Алла үзең кабуллардан кылсаң иде, Раббым Алла. Әбу Һурайрата анил Мухтари, салла алейһиллаһу фил әгъсари. Хаҗиләр мәчетендә кичке вәгазь кичәләре башланып китте. Октябрь аенда Хаҗиләр мәчетендә ястү намазыннан соң вәгазь кичәләре башланып китте. Халык бу вәгазь кичәләренә бик яратып йөри. Атна кич саен төрле хәзрәтләр килеп, дини темага вәгазь сөйләп китәләр. Бу кичәләр март аена кадәр дәвам итә. Беренче кичәне ачып, мөхтәсиб Илмир хәзрәт вәгазьне үзе сөйләде. Сумма әмма бәгъд, барча мактаулар Аллаһ Субханәһү вә Тәгаләгә булса иде, Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләмгә салават шәрифләребез булса иде. Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә шушы безнең башланган вәгазь кичәләрен дәвамлы кылсын, иншаллаһ. Менә бүген ничек без эшләребезне туктатып, вакытыбызны табып, мәчетләребезгә килеп, Гыйлем нияте белән, вәгазь нияте белән шул киләчәк көннәрдә дә, киләчәк атналарда да менә шулай матур иттереп җомга кичке вакытларын шулай җыелышып вәгазьләшергә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, иншаллаһ. Менә Фәһим хәзрәт искә төшерде. Бу инде бу мәчеттә генә түгел, төрле мәчетләрдә була вәгазь кичәләре. Әбу Һурайрата анил Мухтари, салла алейһиллаһу фил әгъсари. Уникенче октябрь шәһәребезнең үзәк мәчетендә Һава абыстаебызны искә алу мәҗлесе булып узды. Беренчеләрдән булып мәчет имамы Рәшит хәзрәт Хамидуллин абыстайларга үзенең рәхмәтен ирештерде. Үз исеменнән Өлкәннәр көне белән тәбрикләде. Шул Һава апагызга да инде бер ел, бер ел үтеп тә китте инде, әйтик, нинди май, сизмичә дә калдык. Хава апа да урыны җәннәтләрдә булсын инде. Кыямәт көненә хәтле дә җәннәт нигъмәтләре белән нигъмәтләнеп ятсын, иншалла. Хава апа инде моны күпме монда гына күпме аның укучылары диек, шулай бит инде. Һәрбарчабыз да Хава апаны беләдер, һәрбарчабыз да һәрбарчабызны да рәтте инде ул Хава апа. Безне дә, сезне дә, Буада бик күп кешеләрне рәтте. Шул изгелекләр белән инде анарга иншалла изгелекләр барып тора инде, шулай бит инде. Имам-мөхтәсиб Илмир хәзрәт Хасанов чыгышында мәчеткә килүче абыстайларга киңәшләрен бирде. Узган ел вафат булган Хава абыстайны искә алып, вакытын жәлләми дин гыйлемен бирүче кеше иде, диде. Инде безнең менә Мәүлүд айлары да һәм инде безнең абыстаебыз Хава апаның да менә елы, әлхәмдүлилләһ, инде Аллаһ Тәгалә иншаллаһ урыннарын җәннәттә кылсын, инде ул Хава апаны Искә төшергән вакытта, инде әлбәттә, менә шушы үзебезнең Буага да, мәчетләргә дә, укуларга да, менә шушы мәгариф системасына да аның бик күп өлеше, ул гади генә өлеше түгел, ул укыттым да киттем генә түгел, аның укыту Инде сиксәнче елларда башланды, шулай бит, сиксәнче елларда, ул вакытта инде алар бердәнбер, әле андый, әйтәбез инде, ул вакыттагы галимнәр дисәк тә була, ул вакытта андый яхшы специалистлар әле юк иде, әмма ул җыеп, укытып, аның инде менә дәрескә булган Тәртибе, дәрескә булган подходы да, маша Аллаһ, үзенә күрә бер шундый матур подход белән укытты бит инде ул, беркемгә дә ачуланмыйча, кычкырмыйча, барысының да җаена барып. Мәчет мөгаллимәсе Әнисә абыстай кунакларга киңәшләрен ирештерде. Табын артында Мәүлет укылды. Алланың рәхмәте әйләсен бөтен кушылучыларга. Раббым иләһи, дәвамлы булсын. Менә шушы Коръәннәрне багышлыйбыз, менә моны ашап чыккач иркенләп утырабыз, сәгать 11 утырабыз, аннары керәбез мәчеткә. Анда хәзрәтләр, менә ирләр белән бабайларны чакырачаклар. Бабайлар да бергә, мәчет картлары, без дә бергә чыгып шул хатимне багышлый, Илмир, менә Рөстәм хәзрәт багышлый. Тәбрик итәбез, беренчедән, сезне өлкәннәр көне белән, икенче, менә бу килгән хәер-шатлыклы мәҗлесләр белән, өченчедән, инде үзебезнең Хова апаның иртәгә еллык мәҗлесе, Алла бирсә, үзебезнең Хова апаның еллык мәҗлесе. Әбу Һурайрата анил Мухтари, салла алейһиллаһу фил әгъсари. 19 октябрь мөхтәсибәтебез үзләрендә булган фото-видео мәгълүматларны район архивына сакларга тапшырды. Илмир хәзрәт Хасановны районыбызның мөхтәсибе итеп сайлап куйганнан 2014 нче ел башыннан алып, бүгенгәчә аның дусты һәм уң кулы булып йөрүче Шамил хәзрәт Вәлиуллин районкүләм бар мөселман чараларын фото-видео съемкага төшереп, Мөхтәсибәт сайтын ачып, шунда отчет-мәкаләләр язып, видеожурнал чыгарып барды. Бердәмлектә көч девизы астында эшләнгән ун еллык эшләрен Буа районыбыз архивына сакларга тапшырдылар. Бездән соң килгән мөселманнарга, дин белән кызыксынучыларга тарих булып калсын. Эшләгән әби-бабайлар дисеннәр. Бисмиллаһир рахманир рахим. Менә бу флешкада, Алла рәхмәте белән, инде безнең ундүртенче елда бирле сакланган безнең бөтен мөхтәсибәттә, мәчетләрдә, авыллар мәчетләрендә, аннан соң инде мәдрәсәдә сакланган бөтен видеороликлар, монда безнең нинди бәйгеләр узган, нинди дәресләр бирелгән, кемнәр килгәннәр, бәлки инде андагы кешеләр уже хәзерге вакытта юк та инде, анда өлкән кешеләр дә бар, олы кешеләр дә бар. Шуңа күрә инде без инде бик каты телибез, менә шушы Бөтен дини, диндә булган бөтен тормыш ул саклансын, чөнки инде мәдрәсәдә, мәчетләрдә сакланырга, югалырга мөмкин, шуның белән безгә сакларга аны авыр. Монда инде безнең документлар да бар, Word документлар да бар, чөнки инде бөтен приказлар, ниләр сакланган. Эмиль хәзрәт, ә менә 2014 нче елдан алып бу архивларны кем туплап барды сезнең? Без мөхтәсибәткә килгәч, мөхтәсиб иттереп сайлангач, менә безнең Шамил хәзрәт белән, аның белән инде ул кечкенәдән үк инде фотоаппарат белән, ниләр белән шул җиргә ярата иде, төшерә иде, садикларда барып төшерә иде ул, мәктәптә барып төшерә иде, мәдрәсәләрдә чыгарылышын төшерә иде. Һәм инде ул үз инициативасы белән, әйдә мин барысын да туплыйм, ясыйбыз журнал, видеожурнал, барысын да туплыйм, ясыйм, Алла рәхмәте, теге бернинди түләүсез, бернинди зарплатасыз менә шул эш белән ул кереп китте, әлхәмдүлилләһ. Бүгенге көндә менә шул эш белән көне-төне утыра, әлхәмдүлилләһ. Бик зур рәхмәт сезгә, Шамил Наилевич, бик зур рәхмәт сезгә. Шулай әйе, менә туплап, саклап калганыгыз өчен бик тә кирәкле вакыйгалар менә монда. Шундый менә үткәргән мәҗлесләрегез барысы да менә монда тупланган, шуңа күрә әйе, киләчәктә дә менә действительно менә документ булып сакларбыз. Бу изге эшләр архивка бигрәк тә узган ел Изге Болгар җирлегендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулу уңаеннан тапшырылды. Районыбызның архив начальнигы Ләйсән Робертовна Самирханова җыелган мәгълүматларны югары бәяләде. Самирханова Ләйсән Робертовна, начальник архивного отдела исполнительного комитета Дубинского муниципального района. Сегодня наш мухтасибат Эльмир Хазрат и Шамиль Хазрат передают документы на жестком диске, где они сохранили все фотографии, видеоролики, которые, мероприятия, которые проходили в нашем районе, связанные с исламом. Будем пользоваться ими во время экскурсий, во время каких-то выставок, будем использовать фотографии, видеоролики. Это все у нас будет экспонироваться. أبو هريرة عن المختار صلى عليه الله في الأعصار. 29 октябрь Хаҗиләр мәчетендә район күләм хаҗиләрне җыю булып узды. Әлеге чарада Татарстанның Дум РТ Хаҗ рәсми хаҗ операторы җитәкчесе урынбасары Азат Хөрмәтуллин, имам мөхтәсиб Илмир хәзрәт Хасанов, Хаҗиләр мәчете имам хатибы Фәһим хәзрәт Сөләйманов, районыбыздан төрле елларда изге сәфәрдә булып кайткан хаҗиләр катнашты. Хаҗиләр бер-берсенең хәл-әхвәлләрен белеште, изге сәфәрдән кайткан хис-кичерешләрен күңелләрендә яңарттылар. Әлеге чараның кульминациясе быел Рамазан Шәриф аенда игълан ителгән мөселман кардәшебезне гомрәгә җибәрик проектына нәтиҗә ясау булды. Бәйгене мөхтәсибәт белән мәдрәсә оештырды. Шәһәребезнең халык иң күп йөри торган урыннарына махсус ящиклар урнаштырылды. Бер кешене гомрәгә җибәрү өчен җитәрлек сумма тупланды. Оештыручылар мәдрәсәбезнең яхшы укучы һәм әдәп әхлагы камил булган шәкертебезне гомрәгә җибәрү карарына килде. Җиңүче булып көндезге бүлектә икенче курста белем алучы Ибраһим Тимаев танылды. Аңа Дум РТ Хаҗ оешмасы вәкиле һәм имам мөхтәсиб гомрәгә сертификат тапшырды. Котлыйбыз, кылган гомрәләр кабул булсын. Кылган гыйбадәтләребезне, кылган гамәлләребезне кабуллардан кыл. Я Раббым, безнең белеп һәм белми кылган гөнаһ хаталарыбызны гафу ит. Әбу Һурайрата анил Мухтари салла алейһи фил а'сари. Шуның белән эфирыбыз ахырына якынлашты. Студиядә сезнең белән мин, Лилия Валиуллина булдым. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, хөрмәтле видео тапшыру караучылар. لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة كما رواه في صحيح السنة. أبو هريرة عن المختار صلى